Быел авыл хуҗалыгы өчен уңай килгән шартларда республикада терлекчелек продуктларын җитештерү нинди дәрәҗәдә сакланды? Малларга кышка күпме азык запасы, фермалар каралты кура ничек әзерләнде? Республикада көзге ярминкәләр ничек башланып китте? Татарстан радиосының иртәнге эфиры терлекчелектәге актуаль мәсьәләләргә багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов терлекчелек тармагының хәзерге торышына аңлатма бирде, эшне яхшырту юлларына тукталды. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Ленар Наилевич, хәерле иртә. Хәерле көннәр. Терлекчеләр кышка ничек әзерләнә? Кешеләрнең көзге мәшәкатьләре бәйгесе көндә менә безнең уже комплексларыбыз, летний лагерьларыбыз дип әйтәбез, җәйләүләр кайтып беттеләр. Бөтенесе комплексларда. Аларның шушы вакытта кертеп, урнаштырып, кышкы рационга, зимний стойловый рацион дип әйтәбез, инде без аны круглогодичный рационга күчеп, бөтенесе бәйгесендә яңа төрле рацион белән ашатуга күрештеләр. Бәйгесендә продукцияны алу мәшәкате бәйгесендә шул. Яхшы иттереп симертү, терлекне яхшы иттереп продукция алу бәйгесендә основной таләп иттереп куялар алар үз алларында. Шуңа күрә басуларыбызда бәйгесендә кукуруз алып бара әле, 50% кукурузның менә бәйгесендә алынды. Тагын 50% менә Аллаһ Тәгалә без һава торышларын әйбәт бирсә, 50%-ында бәйгесендә үзебезнең чокырларыбызга салып куеп, киләчәктә дә әйбәт кенә иттереп эшләргә мөмкинчелек бирсә, Алла бирсә, без үзебезгә максат иттереп куябыз инде 4 миллион тонна сенаж әзерләргә, 3,5 миллион тонна сенаж әзерләдек бәйгесендә, 490 мең тонна печән әзерләнде. Шуңа күрә шушы бәйгесендә 1 ел ярымлык запасны кулланып, киләчәктә дә зур уңышларга ирешеп, сөт алырга, ит җитештерергә киләчәктә зур максат иттереп куябыз үзебезгә. Кайсы районнарның эш тәҗрибәсе үрнәк булырлык? Тырышып эшләүче районнарыбыз безнең Әтнә районы, Саба, Кукмара, Мамадыш, Балтач районнары, бу бәйгесе көндә алдынгы районнарыбыз дип әйтәбез инде. Алар бәйгесендә сөт җитештерү буенча, ит җитештерү буенча да алдынгы якларда эшлиләр. Аларның бәйгесендә технологияны кертүдә бәйгесендә алда. Алар яңа омтылышлар белән баралар. Шуңа күрә сөтне продукцияны җитештерүгә түгел, аның бәйгесендә хасы да әйбәт, бәясе дә әйбәт булырга тиеш. Шуңа күрә алар шуның исендә дә бик зур тәлеш куялар. Шуның белән бәйгесендә комплексларыбыз яңадан яңарып бара, зур үрүләргә ирешәләр. Аларның бәйгесендә үсеше дә елдан-ел үзгәрә бара. Калган районнарыбызга да бәйгесендә алар артыннан тартылырга кирәк. Шулардан үрнәк алып, матур гына иттереп, уңышлы иттереп эшләргә. Көзге ярминкәләр ничек башланып китте? Көзге ярминкәләребез башланды. Безнең алар бәйгесе көндә шимбә көнне оештырыла. Шушы ярминкәләребездә бәйгесендә безнең 14 площадкада баралар. Бәйгесендә любой продукцияны бәйгесендә ул ярминкәләребездә алырга мөмкинчелек бар. Сөттән алып, иттән алып бәйгесендә бертекле эре төрләребездә бәйгесендә яшелчә, бәйгесендә бакчаларыбызда җитештерелгән бөтен төрле продукцияны бәйгесендә ярминкәләребездә бәйгесендә кулланыла. Бәяләргә килгәндә дә, качествога килгәндә дә самый әйбәт бәяләрдән сатыла. Бәйгесендә үзем дә менә мин шимбә көннәрендә агропарк өлкәсендә үзем карап йөрим. Иртәнге якта булам, һәр вакытта да бәяләрен дә карыйбыз, качестволарын да карыйбыз инде без. Шул өлкәдә дә эшләгән вакытта бик күп халкыбыз, әби бабайлар да килеп әйтәләр, халкыбыз да килеп әйтә бәйгесендә. Президентыбызга бик зур рәхмәтле, министрыбызга бик зур рәхмәтле, районнарыбызга бик зур рәхмәт. Бәйгесе көндә иртәнге 3-тән алып бәйгесендә 12 көндезге 12 хатлык бәйгесендә сату бара. Шуларга да карамастан, авыр погодный условияларга карамастан, һава торышына карамастан, юл тәртибенә карамастан да киләләр, барсы да саталар. Әйбәт качественный продукция булуга бик зур рәхмәтле халкыбыз. Шуңа күрә киләчәктә дә матур гына иттереп эшләргә, зур уңышлар телиләр алар, һәр вакытта рәхмәт әйтәләр. 24 декабрьгә хатлык барачак бу безнең ярминкәләребез. Һәр берсенә бәйгесендә килегез, шимбә көннәрендә ярминкәләр уза. Һәр вакытта да тулы продукциялар белән әйбәт бәяләрдән сату булачак. Ярминкәне оештыру чыгымнары нәрсә исәбенә каплана? Бәйгесе көндә чыгымнарын килгән һәрбер районның, һәрбер хуҗалыкның килгән логистический бөтен булган, килгән юл тарафларына сарыф иткән бөтенесе Минсельхоз тарафыннан каплана. Һәр вакытта шуңа күрә дә аларның бәяләре бәйгесендә кибетләребезгә караганда юнәрәк халкыбызга предлагать итәләр. Аларга бәйгесендә без шушы ярдәм белән булышабыз. Аларга мөмкинчелек бирәбез площадкалар. Алар бәйгесендә бу площадкаларда бернинди арендасыз сату итәләр. Үзләренең продукциясын сатып, битереп сатып китәләр. Шуңа күрә алар да безгә бәйгесендә рәхмәтле. Үзенең мөмкинчелеге булганда киләчәктә дә эшләргә максат иттереп куялар үзләренә. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов белән әңгәмә карадыгыз.